Хайрлы күн, Мариям Султанова Акчурина клубы узенен ишен давам ите. Белу гусше, без достаннар турасында, турында бір ұшырашу өткердегенде. Идегай достаннын оқи башладық. Хемшунда, без бу достаннарны түрлі яқылап, идегай достаннын айруша түрлі яқытап, ашырға керек деген фикерге келдік. Бүген безгә, біз ана тарих күзлегеннән чыгып бараячакбыз. Бүгенгә шура шуның спикеры Мергалиев Ильнур Митхатулы. Мәрҗани, э, тарих институтының Алтын Урдыны һәм Татар ханлыкларын өйрәнү буенча үзәгенең җитәкчесе. Достанар, ни өчен бізге мөһим? Чөнки менә э, ике сәбәпне мин токталырмын. Беренчедән, каршы Бізнің географик зону да, бізнің халык, түркі халыклар нахасында бір француз галими дейткен түркілер тарихны ішляди, амма язмады дейм. Яне Кытай шыганаклары, Фарс шыганаклары, соңыннан Гареп шыганаклары, Латин шыганаклары, әйтәсез, мәсәлән әйтсәк, Италиядә дә бүгенге 12 11нчы гасырдан алып авыл тарихы тулысынча язып була дип әйтерләр менә, мәсәлән, нима шундый? Кем туган, кем үлген, нәрсә эшләгәннәр, нәрсә алганнар, нәрсә сатканнар, бу бүтүнне фиксирлый табелгәннәр. Безнең халыкта ул кызганышка кагыш дип соң зур дәүләтләр тутубызга ул дәүләтләр җимерелә һәм басып алына, әлбәттә, бу да үзенең урынын, бу да бер зур сәбәп булып тора тарих. Дөрес иранлыми тарих онытыла, кызганышка каршы менә шундый бер хисап китерәләр бит. Пушкинны Россиядә Пушкин нашел все, дейлер, а мне нише процент халык кагани кен, и процент примерно дейбей тейлер, а мне шулай гуин дулшу, уртага сыр вакытларында да, бутын кеши бугунгы кендай 100 процент информации на житкер булмаган, а мол, бул язмалар не ешен гайлелерді сақланган, и кеш экземпляр болды дейбез, мина біз кадр али бекны шығардық, айтик, 5 барлығы бес список бар емі мәселен бүтін бүтін ісі демек ки тағын бес жүз болған яра 10 кіші оқыған деп айт деген келіп оқыған қызғанышқа қаршы міне андан әлбетте шығанақлар жейді ама ол уже урыс периоды енді ун жетіде аныклап бізде шығанақлар әкіргеннен ейді он сегіз он һәм әлбетте өтіп кетті біздің тарих тарихын Гайледен бала узна хатерлесек те, агер деким не манда утра в историк бран казак сундакам буздрбит. Эбби бабалар в сторунда етиен идем, бабайлардан сораш трога трешкам буздрейм не. Мин узем нешак бейте мин до сориюдем. Не, алар нишеван унаткан. Тилден информация ул булган шигыр шикелендә булырга мөмкин жырлар шикелендә булырга мөмкин һәм аңлатмалар яда кушылып аны да наки сәмбәт әйтә менә бездә дастаннар дигән нәрсә инде ул шынында шигырият һәм аңлатылган әйбер шикелендә килгән ди менә үтәмеш хаҗи безнең шундый без чыгарган идек кара аны өйрәнгән юдин да әйтә историология яғни устный Кыргызларда Манас усуна келгени белгиленде, мен бу айберлер жыраулар, сүйлөү, аңлатуу шекелинде келе, һәм аны истә калдырып, соңнан икенче буынга тапшырыла. Әлбәттә нәрсә дөрестәлә, нәрсә дөрес югала, чөнки һәр поколение, һәр нәсел үзенчә күз алды, 100дән 100 бөтен нәрсәне китереп җиткергә мөмкин түгел. Әмма инде дә шәхесләр, инде дә символик китергәннәр.

Мәсәлән, бездә шул идегей күп кырлы кеше дип әйтәм, һәм бик авыр кеше аны тәгә әзерлексез кем икәнен белер өчен дастан ни өчен бу шикелдә бу исемгә бирелгән, чөнки тәгә урысча әйткәндә неадназначный фигура дип әйтәбез Әмма аптыра кирәк, мәсәлән, шул Шура батыр да, Шура Сафа Герек кешеләре тотып үтерәләр, урыска кашканда Шахкали тарафтары мәсәлән әйтәм. Шулай ук, әмма ул таралган, ин батыр шәхесләр итеп күрсәтле. Ни өчен безнең менә бу устный историология, ул матны инде бу шәхесләр исемендә киреп киткән дип әйта алабыз. Ни өчен идиге? Әлбәттә идиге идостанны караганда мин татар версиялары буенча әйта алам, алар 20, belki biraz ortakırak. Bugün günde bilgili tatar versiyaları Kazak'ta 40 tip eğitiler ama e, Tulusun Şehli ol e, Dostanlar şanında yürüyenilip birbirisi bilen şavuşturulup işlenilmeyen o kileşeklerin işe yerleşeninde.

Кашан алданалар, тиге, новый прочтение диләр бит, спектакль барды, дөнья өчен дә бу әйбер китәм менә. Әгәр дә достан бу яшагына барсаң, тарихи өчен барлык ни кадәрле туры килә икән, дөрес микән ул? Менә буларны аңларга билдергә кирәк. Бу безнең тарихыбыз, менә ул шул вакытта безнең бабайлар шулай күргәннәр, шулай Татар биек тималь казан идел урал ягъдларына ул мухаммед вактымдан бу идеялар кере башлый в дастам буларак албетте 17 биек тималь 17 18 де улак формалашха һәм фиксироваться телә башлый 18 дегене Ee, yani bu uşu uh, vakit ötken bir nedir altı nurda yok, gidiyeler yok diyen sizin değil mi? Ama uh, e, bu kalan informasyonu şiir yetke salıp, anlatma şekilinde bizden halık anı bugün günge kadarlı kitirip bir şeydir. Uh, e, İdigey dastanın alganda İdigey nindi kişi. Elbette dastanı İdigey uzunin, e, kalıp da uzunin yaramay, э мен идегей куткырушы, саклавышы, ул гына яхшы, юк, бу дөрес улмас, идеге инде үзегез легендар әтисен кутлы куя, токтамышның якыннарыndan машиналарын, э тиге авылашыннарын бүтән дөньяга мәшһур булганды, аны саклап турушы, иретушы, ул вакытта беләсез, идеге иң зурял ялытулар, авыл эшләре. Шенгиз да теге тарихта сыр юл якынларын җыя да иң рәхәт бәхет нәрсә ди Шенгиз Исханның бәхет төшенчә сана төрлесе төрле айта, әйтә ул әйтә анда теге душманыңны җиңәсәң дә ауга менә ди ул аристократия ди әйме икенче яктан дастанда Ул дөньяга таралган иде ди, мәшһүр иде ди менә эм бу нине лашыннар турында әйтә һәм Тимур да үзе дә дөнья мәшһүр идарәсе аны сөрей. Шунда монда символик әйбер турында сүз бара, нәрсә турында? Илнең көше турында сүз бара. Көшен сөрей. Туктамыш юк, мин көш, көш көштәмен, көш минем көшлемен ди. Бир мин ди, син әгәр дә кирәк икән, сиңа ана тәгә бидаяк булыр, яда

э бір бер бер зур бахадир бари улы белән сугуша аны керіп үтә тортам тимурның кызын куткара ул улда үлмәдән алда әйтә син тың мәлимне тыңла тыңла һәм төрле тариклар аңлата әйтә ике пәри кызы бар иде менә без ике туганнар яни бу ике кыз синеңә нинди берсе ди яни Bəri bu ulu edib qürsətdə. Eyni ulu yaddan, yəni kişi də ulu yaddan deyən Həm simvolik eybir bularaq, əlbəttə bəri jinn deyən söz edin, deyəm mənə? Təki, bar deyib, evropiyyəskə qırıb gətkən, əmə türki, tatar, müsləman nəyində peri, əlbəttə, yaxşılıqda qürsətmə edəyən бнда э ядыгаенне анысы бери 80% э туктамыш блверне яндыртып улсынша бетир дип әйтә. Демакки, бу сотлык җанлы бетир дип әйтә. Хәм мин бунда азгина дастанныдан туктап, шын тарихи барлыкка туктасак, менә үз Узбеки бекан, Жани бекан, аны аның улы Бирди бекан, бу Алтын Урданның Шәшекаткан Шәриди бейдерез. Кызганышка каршы Бирди бек үзенең туганнарын ултыр битәр ә э э тәгәйт төшенкөрәш тә һәм батый нәселеннән бату нәселеннән э һәм калмый. Шыгарып карыйлар, әмирләр китергә тирышып карыйлар, әмма кеше юк яки иң азнан кечле шәхес юк, Шыңгызыйлардан дәүләтне тоту алды. Соңна нидә күкүрдә, сул кулда аннан Шыңгызыйлар нәселеннән булганнар килә, ил өчен көрәш ките. Бу арасында илне биреләштерә. Илне биреләштерә, әмма 20 ел буе бу бер дәс ел дигән сүз әйме. Бунда бер-берсине элита төшүп китә, бер-берси белән каршы сугыша, сата. Минә Котлы Кыя ул Котлы образы аша да шыннда ул тарихи шәхес түгел. Э менә бу истинои историялогияны мин башында ни өчен әйттем? Кадр Алибектар һәм менә бу төрки шәганаклы сугыннан фиксире воттылган 16нчы, 17нчы гасырда фиксире воттылганда Котлы Кыя та бар, әмма ул легендар шәхес. Менә бу Котлы Кыя образы аша нәкъ менә шушы шуалышлар дәүре, бер-берсен саткан дәүрене аңлаттылар. Мне кашан англа бжиткер миллиард. И другие шунды бир антагонист, душман юб ул тук тамаш янанда булган. Хотя рэсми тарихларда курсетле ягайлыга я дзган хатан бу рэсми хат элбете хан узанната. Хэм шаганаклар блян анализларнанда да ул хатнинг дурси кенг англашла. Анда элбете башка шахислер. Бигрек та шингазилар, алар дөүлет шингрешкен, аларнинг лидери булат бу кеше булганнын аңлашы. Амма аларны токтомуш жеңеп көбөсүн үтүп өтүргөндөн соң, идиги аларның алардын экинчи бу түрдөгү даражада болганнар алга калыпшыга бир аздан. Хам алар алга чыга. Идиги уртак улушунды маңат неселенден болган була, хам Идегейнин тәрҗимәсен русча укыганнар гына аңлый алмаска мөмкин. Анда Липкиннин тәрҗимәсе бар. Гай татарин нечестый татарин дип әйтә тәрҗимә. Әдәби нигәндә мин хәзер эзләп утырмыйм мин татар, ну мин татардан туған мангыт та, шал татар, шал татар, яғни қартлаш татар тұқымы маңғыттан қартлаш сен деп әйті. Жында тіге ғой, не, ә, не шестаплотны татар еңдеген, онды не ең ең әлбетті, бұл вольный перевод. Не, ә, бұл ә, символик әйбірлер деп әйттік, бұл шуалышлар, бір-бірсіне түшкен әйбірлер, шуалышлар, нәрсе көрсеті, элита бірден түгіл сата, символик сата. Мене шы стуксан бірінші суғышта, мене бұл бік бұлад ұң якулыны башында тұрған бұла. Ул вәскәріні ала да кеті, тұктамыш Тимурны әйлендір балғанда, бітірдім дегенде ұң күл тұлысынша бүтін қаскәр кеті. Әлбетті тұктамыш кері шегенірге мәжбір қала. Бікбулат кейті сарайыны ала, Рә бу вакытта 1391 Камышлы менә Башкортстанның белән Татарстан душмагында һәм Камышлы районы, әй, Камышлы, Камышлы язрак оста Красноярский район бүгенгедә Кундурша сок, Кундурша сок сок елгалар ул бит безнең дастаннарыбызда сок елгасы әйме без аны белгән елгалар. Менә шунда сугыш була. Бик була ташлап китә. Идегәй, ә, юл күрсәтүче генә түгел, кылышы белән каршы сугышкан кеше. Анда, Ақсақ Темір Алтын Ордағы әскерін қырып сала. Анда Самар деген шахар болған Самар Анда соған бір нәрсе қалмай, бүтінісін жимырып бітіреді. 26 күн анда рахатланып бейрам еткендері турында айтылды. Бұлғарны ол вақытта жимергендер ме, 1395-те жимергендер ме, кіргендер ме, аларын әйті ауыр, әмме якын булгыр. Ниндер атрятлары ул вакыттан килеп җибергән. Ничек генә булмасын. Менә бу Идигей сатлык жаннар һәм Тимур гаскерләре татарның үзәгенә Идел буенча бик күп кына гызын кешеләр. Шуңа күрә монда Идигей шахысы бу вакытта янгызыны, бу периодны алганда, әлбәттә душман булып акелгән, ул үзе душман булып акелгән, юл күрсәтүче булып акелгән. Менә шушы шуалышлар турында иттем. Шуалышлар мына идегейне шулай җиңел генә карарга ярамый ни өчен чөнки идегейнең әтисенең асатай исатай дип дилгән була ул токтамыш ягында хәтта соңыннан токтамыш белән уллары белән идегей арасында проблема чыкканда ул кысыла аны куткарып калырга тырыша менә үтәмеш хаҗида аңлатыла шунда нәрсәгә бер итибар әйтәбез токтамышның уллары аны хөрмәт иткәннәр ул арасында яра йөргән İkinci bir, e, İdigeynin ulu abisi Gaysa İsa Bek. Bu zor asker başlığı. Hatta 1391'de İdigey, tüşün alasız iki tuğanlar, yani e, e, İdigey tüyaktan su ışat Timur'un askerinde, İsa Bek 10 kulda asker başlığı. Bir bulat taşlap gitken, nansın taşlap gitmiş, son bakatlı su ışa, У идил, біляс, сіз бір ягу ярлар бийк, бір ягу тэбэнэг, эймэ, тэг литникой перудтан калғаншы. алар идилну үл ягтан шығалмийлар, кашишалар хам тамирлан гаскарилары тэг ауладык, аху татар гаскариларын жимир бутыр бутырэлэ. алар анды халда ауыр халда калғалар, амма шыг мэй, тэй агтан миним туғаным дэй бэйт мэй, сунға Һәм 1991-тә Тимурга каршы сугыша. Шулай гаскәр башлыклары була. Бу бер туганы, Идегейнең бер туганы, Токтамыш ягында. Бу нәрсәне аңлата. Яни бер туганнар гражданский сугыш без әлбәттә тиге башта шундый ассоциация килә. Шуның кебек менә бу ил өчен күреш, дәүләт өчен күреш, ул менә гаиләләрен бүлеп үткән шундый. Ике бер туган бер-берсе белән сугыша, бер-берсенә Берсе сата, душман гаскәрен алып килә, ikincisi düşmandan saklı tuğanına karşı kılıç bilen soğuşa. Bu bit elitni tatarlar, bular bekler, murzalar, bitler bekler. Bunlar orasında ne için bunda bir buldu? Biz elbette anın tığı tarihi şıganilerden, şıganaklardan mümkün kadar bulgan hatta anlayıbız. E, de sebepler şıganaklar bu elbette bütün üstüne ağır şıganak jitmi. ul barışından şuna ito alabız. Elbette ideoloji bunda. Çünkü Тотамыш илне миндей менә ул вакытта төшенегез, бу шуалынчылар вакытында бүтүн Чингизи дәүләтләре биткән инде. Кытайдагы Юань империясы, Ирандагы Кулагу империясы, Шагатай улусы бит биткән. Чингизиләр бер җирдә дә артык идарә алтын ул идеология белән килә, яңадан без күтәрәбез, яңадан берләштерәбез, ул мәгънәдә Һәм аның исеменнән Иранда хутбалар укып акчалар суга башлыйлар. Бүтүн җирдә бик башкорга айланып китә. Әмма икенче бер тиге Башкортстан татарлары аңлар инде проект сездә яраталар, әмма бигрәк тә. Икенче проект Тамирланд проекты. Ул менә җимирәп Алла Шагатай юлысын икесендә берләштерә, Иранны ала һәм алгачта менә урыс патшалары да Иван Грозный алгач ә, қазан тәхеті ә, хажи тархан тәхеті цар казанский цар астраханский тамерлан да шулай күшлі өзіңнен бір ханды қоя шулай әмир ә, шағатай ұлысынан енді отрок деп қойлайы ма теге трон иранныкі шағатайныкі шулай шыға икесі бір бірсіне идеология қоршы шыға шуңа күрә туктамыш әлбәттә мәжбүр була анда идеология уртага кердіме идеология шыктымы anlaşılığı bir uh, ağır bulayındı. Elbette şahsi mesele var. Mesela anında dünya karizm bugün künde Kuni Urgenç, Türkmenistan'da Altın Urda'nın karizm ülkesi gün batış dünya karizm deyip. Alın Timur Suğuş Akram karizm şağırın jimirte anda kalıp mutlattı anın için Ahmet Urgençiler fedvalar şağıralar kafir -ka bir Timur'nı yani onda bir Амма анда нәрсәгә игътибар итәргә кирәк, ул җирләр белән конгурат нәсли идара иткән. Ә конгурат ул Тоттамышның әниләре һәм бу ихтимал әниләре ягында үскән ул Хусейн бекләр андагы конгуратларны яраткан. Ә Тимур аларны үтерә бу шәхси бер душманлыгы. Ул яктан да карап була, идеология ягыннан карап була. Менә элита үзара бүлешкән вакытта иң мөһиме бердән булу, әйме? Сатлы, сатлык булмаска. Күрәсез дошманны китерү, дошманны гаскәрне алып килү, юл күрсәтү, бергә дошманның белән берләшеп үз илеңне җимерү, халкын кыру, ул бит уен эшләр түгел. 1991-дәге сугыштан гына соң гына да шыганакларга күрә, аксак тимергә менә бу безнең җирләрдә атрядлары таралып, Действительницы, бишмен, хам, ирле, яш, ягитлер, жилды, бишмен, там, ирлан, и шумене. А шул хатла кубиды, ки, алып кинтелмедилер, дей. Яны, анайында тарихшылар, дей, удар по людским ресурсам, дей, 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 Бо сугуш, альбетте, уйн сугуш был маган, у кулеме бо зур булган, илне жимре турган сугушлардан булган, идеге

ұрусған нәсэлінден бұлған бірліні ола да құран бергә бірге көтеріле. Анан соң бурсыклы Ылгысндагы тот, э, бәлки ишетә беләсез менә сугышаларда кызык рус язбаларында да диге, э, бик кызык аңлата татар аскеры, бурга вар, кышкырта бара банар суга Аллаһуакбар дип кышкыра, һәм сугыш башлана, диге Литва аскеры Господи помогите, пошту дип диге, ну татар аскерының шу дөйне инде Кинет, кинет, улеп кита, не еще не кинет, но он нашел мы. Бельки, зуле, бельки, утреле, информацию. Хам, мне был вакат танцем, и дыгей кутерли пките. Шинки у, артек, кишцу зленьян, шинка зиларна, олада, куя, ханкуя, бетун гаскер, ну, и дарайте. Мне был вакат танцем, Тоқтамыш ұлылары сұғышан, шыңғыз әлі бүтін шыңғыз елер аның янында түгіл. Қам әйтірге керек, ұл мақсус тоқтамышының ұлыларын барсында өтірттір бітірі. Чүнкі олар ғанның тұрыдан тұры варислары бит, тоқтамышының ұлылары бірсі дәк алмай, нәсілін тұлысынша бітірелі. Ол қатлы дұшыманлық ұлған бұла ул вакытта көчләнеп китә, Шадибә ханны куя, Шадибә хан соңыннан аңа каршы чыга, соңыннан тагын бер хан Булат хан, Тимур хан, Дервиш хан, Шукрә хан, алар барсы аңа каршы чыга, бүтән ханнар. Һәм Дастанда ханнар мәсьәләсенә кирелмәсә дә, Шадибә бар, ул ханнар аңа каршы чыгалар. Үзе күтәргән. Хәтта шундый бер период булып ала, менә бу Нурадын идеге хәзер Дастандагы Нурадынга күчәм. Нурадын каршы Араларында проблема китә мине ханы күиде, бу шынгазыйларны нәрсәгә куясың, мине күи. Я дә үзен булды. Идеге менә үтәр шәҗидә кызып биреле, кара сүек. Бер вакытта да пан була алмый. Ә тә үз ниге инде. Шынгазый булырга тәешле. Нурадым белән араларында проблема китә. Үз ара сугышалар. Идеге мәҗбур була кошарга. Бирнеше ел тулысынча югалта, власний да ул бар Ә Дастанга килсәк, Дастанда ул бигрәк яхшы итеп башлаган, анда Нурадын белән арадагы диалог бик көчле бирелгән. Хәтта әлбәттә анда хатыны күтүрта, алай булай китерә, әмма бит ул бит Дастанга кергән думбра белән суга идегенең күзен чыгара. Улы Нурадын. Идеге җылы-җылы паша. Бу Дастан бүгенге көндә бу хавыр мәсәлә, мурта гасырларда баланс яңа кошы чыксын дигәндә, бүгенге көндә син дәүләтне дара иткәнсең, шул хатлы илләр белән, туныйлар белән ә балаларың каршы чыга. Ханнар ярар инде шит кешеләр әйме? Каршыгына чыкмый, кыйны күзен төш чыгара. бит теле, үз менә бу Ты димек не сейте, да станда, бу шахеса шакуп крле. Ут, агар дә ты идеи не бил и пушисты, ги ману девин девиз узенен эсеренде китабында яза, мне идеи не сели, бабасы шу шухатле критика килген, мин сонгарак ашар мин вакат колса. Хар вакат идеи не яхшур хатта ану сонгарак Абу дип русларда бик байлар, дигән дә беләсез. Менә Сүйин Бикәнең әтисе Юсуф Мирзаның уллары урыска хезмәткә чыга һәм менә алар үзләренә генеалогия шәҗәрәт үсәләр. Әбу Бәкр нәселендән без, Хәзрәт Әбу Бәкр нәселендән нидә яхшыртырга тырышалар. Ә менә бит достанда яхшыртылмаган, күрсәтелә. Яни идегей илен сатты, бу хәтле кван бит аны менә бу сугышлар аркасында алтын юк булды, таралды.

күз алдыбызга килә, күзе чыккан, кыйналган, куулган. Ул бит дәүләт белән идара иткән ханнар күтәргән кеше менә шундый мыскыл ителгән. Нәрсә деген сүз? Әлбәттә, идегә бәхетсез бер шәхс дигән сүз. Ул хәтле бәхет өчен, ул хәтле дәүләт өчен күрештең һәм буның бәрабәренә илеңне саттың, канны туктың, илне җимердең, битердең илне, ил юк булды не дастан әлбәттә ул яқлары белән дастан шынлап да бик көчlü ул тиге мен аңлы алмөх пашан идеге биту яхшы булган идеге булай булган идеге бәхтсез булган берәрчеден кораган даймы әлбәттә сиясәт тариктән кораган ул тулысынча тиге положительный фигура итеп булмый хәзер күй шын барлыкка мен Идеге хонларны әйттем иде буя башла, китерә. Алар каршышыга гылшынлап та берничә ел власында югалтып ала. Соңыннан тагын шүкүре дигәндә куя буя тырышып кара яма. Менә берниндә алга барышы юк, Төптамшының улларын ул үтергә тырыша. Алар аны хәм менә бу кадр бер ди Төптамшының ханылары улларыndan уланы Аның сөзі шул хәтле була. Ни өчен ул сүзгә игътибар итәләр? Мин менә чөнки аның артында зур мәгънә ята. Беренчедән, аның янында Тимур хан дигән. Тимур ханны күтәргәч, Тимур хан аны Бекләрибек, ягъни визир һәм визир башында да торган Бекләрибек, гаскәр белән дә идара иткәнәй, премьер-министр дип әйтәгәндә. Бирми, Kullanan kan kütergen nesin? Kullanan bir mi nersi edibiyete şiğanak bu şan resmi şiğanaklardı nersi edibiyete. Çünkü idigeyde bəxit yok, hürmet de yok, anar bir nersi yok. Bir mi bir anadı. Hem karşı şiğa neyte. Emine Kadir bir deyin işe Biz barıp ütürgeti şu kortaydı bitindi. Anın yandakılar eyte. kötü bu kort bitindi. hem idil Artık idil Bu Улай аның кадр бердинең фик машһур сөзе бар. Идел туңса, кем кичмәс, идегәй үлсә, kim илне алмаз, әйме? Идел туңын шәшәге, идегәй үлгәнче барып үтереп ди. Хәб бүтэн шу халыктыга тіңі hisslәnәләр, rıçлышларын у иди һәм һәрберсе анда диалог бирә менә бу төрле ярдә. Идигәй безне бабаларыбызны үтәрди. Идигәй безнең илебезне җимерди. Идигәй менә шулай эшләр, идигәй булай эшләр, без аны үтргә тиеш. Идил, киң идил, суукта булса да шәрабыбыз бар, үтәрбез. Булай үз өлебемле өлмәсен. Бу бит нәрсә дигәнсез? Инди атсаң менә бу менә бу психологик яктан элитаның, халыкның онны ничек кабул иткәне. Гамиб анарап шакта бизаны күребез. Идеге иде. Дәүләтне алгаш шундый кануннар утыртты. Халык рахат тормыштан, стиснене берәү халга калдылар, бер нәрсә эшлә алмаслык халга калдылар. Ә мен кашан исүтәм мин ай иде ки бит демократия өчен булган иде ки. Ну бүгенге көндә аңларга, бүтүн эле алай көрсөтмөй мына тиги совет периодында эле ярыйды тиги эме каршы чыкты социальный бирне алга чыгарып албетте бүгүнкү күндө андай кимден куткарсын кимден чыгарсын чыганактар анын нинди бул шекилде болгондугун оңдота экенин дейби шуга идигей албетте бик трагедик шахыс һәм ил үшін трагедик шахыс шуга көрө халык хатерында достонна шекилде бу менә бу шекилде аңлатылган һәм анда шынлап та төп версия буларак үш мәсьәләсе бар бит, әйме? Дастанда. Әлбәттә, шуның барлыктан бер нәрсә Дастанда нишек бара? Кутлы кыя әтисе үтерелгән өчен, аны әтисенең дусты саклап кала үз баласын, куя да аның баласын идегей моның улы дип үтерәләр дә ул баласын идегейкә куя да идегей идегей шуннан исем дип инде бу кутқарып кала. Соңна аны улысә аңлый шулай киң бер Менә бу шуалышлар, сәяси шуалышлар бер-берсенә каршы чыгулар, туган-туганга каршы чыгу. Булар да шыннап та аның ишендә дә ушалулар булгандыр. Менә 1995 елда сугыш вакытында 3 көн була сугыш. Тимурны татар гаскәре җимере битерә, әсир ала язалар. Әз генә кала. Инде туктамыш шайта битте, битердик без буны. Әмма шул вакытта, э, Идеге Тимур ягында татар гаскерләреннән, татар элитасыннан булган кешеләр аңнап калалар, алар әлбәттә Тимурдан куркыган булалар. Шаралар туктамыш ягына һәм диләр, без сугышу буларга телибез, әйе без Тимур ягында идек, әмма чыгабыз. Һәм шул вакыт Актау дигән бер кеше, ун кулның гаскер башлыгы, ул хәзерге Кара буйлары үстләре менә Причерна булган аңнашла соңына идернә китә. Ул әйтә, бу кеше миңа ниндидер зарары бар, үшим бар, кровный месь. Sen anaminga bir otır, otıram menan. Toqtamış ayta. Mene bir kin qaldı su uşurga, sen kurasın bit düşman bitti. Qala bas hazır. Sindı qayalar yan qayalarda, toblarda yürüşi su kır gibi bolma. Allahdan qoruk. Eyde birge bitirek, soğından senin düşmanını da bitirimiz. Hazir birden bulık. Ting o şulanıp şıp kita bütün askerni alıp kita, soğuş bu bilen Yani bu işler arkasında Һәм мин тагын бер әйберне әйтәсе килә. Идегей, я ихтибар итеп, аны зур фигур итеп күрәбез. Шынында мин әйттем, ул фигура буларак 1399-дан соң ханнар күтәрә башлагач фигура. Анда кадәр ул юл күрсәтүче. Хәтта ягайлыга язылган тукта мышның да ул бер җибәрелгән бер кеше, ягъни ул беренче урындагы түгел. Мене бірінші орында Тамирлан, Ақсақ Тимур, ол бек еліні жемірігі келген, әйме? Аның өз баланы, едіге болса да, болмаса да, ол келегі дейін, әйме? Ел күрсе, әмі бұлар бұлдылар, алар өз елін алдылар. Мене едіге де қалқын шаба жемірі өтірі, әмі тіге кіші яқыланда, қарағанда, Тимурдан алар бек құрыққанлар, Тимур жингеш ол келе, күтларға келе, мене жингдің тұшыманың күтлім. Ол анда бір қайлы асып, мин өзімнің kabilelerini jiyam da sana hizmet kalıp gelem. Timur şana yarar bar kitti. Bu kitte de koşa kilmi. Timur ona ilşiler jibere. Bu dastanı da bu şun bulganı da. Dast o ilşilerge bile siz mi nersi Min Timur yanında bu ten yok. Çünkü min, Allah'dan korkuşulardan da. <laughs> Timur'un işlegen işlerinden o anlay. Belki mine. Ondan indi. bir Ну, алай әйтәсе килә, алай беләсе килә инде. Чөнки ул бит монда туган үскен, аның менә идегәйдә дә күрерсез, идел турында, җайык турында, бу минем ишкән җирләрем, тәге киндик кону тамган җирләр. Ул хәлле туган япны яратып әйткән кеше, тәге шанасы килә инде. Тимур бу хәлле җимергә шыннап та Алладан куркамын дигән. Әлбәттә Тимурның ничек беләбез. Шәһәрләрне җимергән, мәсәлән, 17 гасырда Әулия Шәләби бу җирләргә хәтле килеп җитә Казанны да караганлыгы әйтелә. Менә анда язып калдыра. Ерактан ук Сарай шәһәренең җимрик Сарай шәһәре күренә Мин ислам дөньясын йөрүп шықтымды. ди. Әмма бу тәгә Хаманда величественный биналар, мешитлер, тора. Эле Хаман жиберли бит мэн, он жиен шагасыр. Мен муна ислам дуниасында да көрмем. Шухал зур мавзалилар, мешитлер, нелер, калдыклары. Кызганышка каршы бу илны Тимур жимирген, халкын кыры бетерп, утларда яндырган дейп, Эвлия Шелеби да фиксировать эти правда. Он же дичь Асрда, Эвлия Ә менә Идигей нәсслери ни өчен Идигей соңыннан кергән андый дивис билбекте дә Рөсәй дәүләтенең образын, имиджын чи стартап тотканнар. Чөнки Идигей нәссле менә бу Нураддын нәссле Муса, аңнан соң китә, алар э-э Ныгай була. Ә менә Ныгай йордасында хандар юк, Алар шуның өчен башта Казан хандары, Сибір хандары, Карым хандарыndan bir legitimli bulmagan çünkü ul vakitte de devletler ne ikinci devletler kabul iter getir. Senin dinastiğin bulur getir. Tahtı illere bir nişan şehirde gene bulgan. Şularını bir selbette kazan. Ne niye işin urus alır gatili kem teki prekaz kazanmış kadar sağ mühim mühim çünkü tarihi

Юдегейнің правнушкалариннан. Юсуп Мирза нәсили, албетті, соңнан, Урсияғана күшарға балашын, ки Исмайл Мирза нәсили, проблемалар кітайма, соңнан, Урс дөвлетінде алар күшлі үзләрне урун табалар һәм урыс дәүләтенең элитасына керәләр юсуф юсуповлар хәтта фамилияларда шулай бабаймы и дигән мәсьәлә шулай дәвам итә мангут йортында аның исеме шулай теге шәҗәрәләр аңа әбу бәкер нәселе баба төкләс нәселе дип аны агартырга тырышалар һәм ул да менә бу дастанда да бәлки беренче версияларында бигрәк тә каты да булгандыр идегәй турында әмма бу бары бір ул теге урдасының бәкләренең бабасы булгач алар аны хөрмәт иткәннәр әлбәттә идегәй дастаны бәлки йомшартылыбрак та ул шикелдә да аңлатылгандыр дип әйтергә кирәк инде менә шул аны берди белән тагын ул безнең өчен бик мөһим бөтенесе ул тарих татар тарихына карый кадрберди тоттамышның улы Мы на ул такие дельки тун саким кишмес тиен, эй мы кше. Ул киля сугушта алар шу ле бербесин ярат маганар улелер кизганшка каршы кадр бирду уле сугушта Яраланып уле. Идеги яралы ана алып кителер, хатте анда таган мне утемшка жиде бер кизгей бер бар. Узинин янындағы дага ана суга сала яшырып трасунан алар биздим. Икенчи килген кше гейта мин ангашан мимди. Ул ус кше лерне Шундый Тимур Кутлук та шулай мин Шиткә түгел үз кишләреме ашармыйм ди. Менә бездә башка бик информация булмаса да, идеге тарафдарларында бу сүзләр әйтелгәч, шуның нәтиҗәсе, бу тарафта ниндидер тәгавадюрислар парахадимсылар да күп булганы инде язеннән унашыла, бер-берсенә шанмаганнар. Шондай ситуацияда. Менә кадр бердүльгәч тотамышның турыдан-туры нәрсәле юк. Ул вакытта ширин нәселләндән булганнар, мәгаскәр башлыклары алар әйтәләр. Анычли бескен хандыгыбыз огланнар бар. Яни Шыңғызы иселенен бар әлеме, дик правищей линияданлы баймы. Һәм шу вакытта Тоттамышының туганы Шаганы улы Ишкили Касан, аның улы Улы Мухаммед булган була. Һәм аны алар хан көтәрәләр. Улы Мухаммед Алтын Орданың бердән Алтын Орданың Сүңгә ханы, соңнан Казан хандыгына кергән кеше. Шулай укрия э э бу дастанның каранда шынбарлыкны да күз алдында тутып, бу шәхесләрнең дә не дастан үлишенәп та шуакват кешегә берем. Не ул э авыр тарихи яктан аңласаң, тагын улны соң ише жеңел булмаган ул образны бет ашып саларга керек әй мен мен аны күп кырлы итерп ул ишиндә менә улар проблемы, проблема бахытсыз күрешкән кванкуйган булар бет жеңелей берләр түгел менә бу дастанны чыгаручылар ул җыраулар алар шыннап та философияктан да безгә дәрис калдырганнар бердән булырга кирәк үш түгел әйдәгез берләшИК менә анда аңа ялвара кайт мен сине гафу итермен кайты, кваша барганны мы, шакра. Бу хан, хан киши кузал на китерас займи. И да райтуши да станда заманы, там заманы дейб эткен киши, илны сакларышын тұрыша. А мы кызганышка кушу біздемне, кызы гинды, тұктамышны нашарит тұр курсетерге тұрыша біз.

файдалы болды икән мин бик шат әгәр сорауларыгыз булса зинхар мин шуның белән tamamlım